Язгы компанияга күтәренке кәйф һәм бердәм көч белән шулай дәртле кирип китте Максим Горький исемендәге кооператив уңганнары. Булачак борчак басуында Сеңрән бригадасының тәҗрибәле механизаторлары агалы энеле Хәмзә һәм Айдар Бакировлар һәм Флюс Ялалов әлегә туфракны чәчүгә әзерли. Кадр бригадасы егетләре дә дым каплатуда. Т4 тракторын Денис Гәрәев иярләгән, шунда ук хуҗалыкның иң өлкән механизаторларының берсе, җир эше аксакалы Ильяс Кәримов МТЗ 12дә 21дә басу киңлекләрен иңли. Ильяс абый, ничә ел эшләйсез авыл хуҗалыгында? Бик күптәндер инде. Ничә еллар? 45-46 жыл замай. Җир эшен яратам. Күрше басуда техникаларын гөрелдәтеп Рифкат Сәлимов белән Нәҗип Сәлихов кайнаша. Көннәр матур тора, кәйф күтәренке, эшләр кызу бара диялар. Җир әзерме менә шуны? Әйбәт инде, җир кипкән инде була. Чәчүләргә бара инде. Көненә күпме гектар менә уртача эшләйсең? Где-то 50-60. Дым каплату культивация эшләнеп чыккач, монда язгы бодай чәчеләчәк. Гомумән, бу культурага кооперативның басуларында иң зур мәйдан. Барлыгы 1350 гектар бүленгән, дип белдерә хуҗалык рәисе Мансур Әхмәтов. Чәчүгә әзербез инде. Кайчаннан кирегә планлаштырасыз? Бармы план менә язгы чәчүгә керәбез? Шушы көнне. Дым каплатып бетәбез дә, культивация эшләбез дә, артыннан уже сразу керәбез дә. Бодайдан тыш Горькийлар планы буенча 650 гектарда арыш, 300 гектарда арпа, 200 гектарда борчак чәчү күз уңында тотыла. Бертөкле культуралар барлыгы 2700 гектарны биләячәк. Уҗымнарны, күп еллык үләннәрне өстәмә тукландыру эше хуҗалыкта барлыгы 900 гектарда башкарылган. Әлегә механизатор Мулланур Галин, ашлама чәчүчеләр Илгиз Хуҗин һәм Рамил Суфиев печән басуына ашлама кертү белән мәшгуль. Аларга механизатор Эвильнус Шәфигуллин, улы Вадим белән карбамидны ташуда булыша. Дымлы туфракта ашлама тизрәк сеңә һәм шушы вакытны кулланып калырга кирәк. Соңгарак калса, кырга кирип булмаячак, ашламасыз яхшы уңышты алып булмый, ди алар. Басудан тир түгеп кайткан кырбатырларын җылы аш белән хуҗалыкның уңган пешекчеләре каршы ала. Горькилыларның эшләре шулай көйле бара. Хәерле язлар, җәйләр килеп, район басу кырларыннан мул бәрәкәтле уңыш җыеп алырга язсын. Тик уңышлар телибез игенчеләргә. Алин Хәзимуллина, Ренат Хәзимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.